Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Җырларга, биергә һәм иҗат белән шөгыльләнергә Тукай районы Татарстан совхозы поселогында яшьләр үзәге ачылды. Татлы ризыклар, эчемлекләр һәм мультиклар Ярчалда махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм йөзеннән акцияләр дәвам итә. Җырларга, биергә һәм иҗат белән шөгыльләнергә Тукай районы Татарстан совхозы поселогында яшьләр үзәге ачылды. Авыл халкына ул бик кирәк иде. Хәзер җирле халык бию, киберспорт, вокал белән шөгыльләнә, яшь армиячеләре сафына керә алачак. Яшьләр үзәген ачу тантанасында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. 3, 4, Яшьләр үзәген ачу тантаналы шартларда узды. Төркемнәр инде тулы, теләүчеләр аз түгел. Бирдә киберспорт, вокал, ораторлык сәнгате белән шөгыльләнергә, яшь армиячеләр беренчеләр сафына керергә, төрле мастер-классларга йөрергә мөмкин булачак. У нас за этим столом проводится мастер-класс по масляная пастель в технике на цветном фоне. Масляная пастель, она очень удобна и с ней очень приятно работать, так как у нее маслянистая текстура. И в основном молодежь выбирает именно этот формат. Кабинет очень просторный, тут легко дышать, к тому же солнце как раз там встает. Очень удобно, очень приятные шторы, очень хорошая вентиляция. И пространство сработано таким образом, что мы не можем подглядеть друг у друга, что улучшает наши командные взаимодействия и игровую сыгранность нашу. Яшьләр үзәгендә шулай ук беренче ярдәм күрсәтү уку кабинеты, тавыш яздыру студиясе һәм бию коллективы барлыкка килде. Есть в студии нашего танца степ, чечетка и современные танцы, как уличные танцы, это хип-хоп, джаз-фанк и эстрадные танцы. Да. В коллективе у нас 38 детей. Республиканың яшьләр эшләре министры сүзләренә караганда, мондый үзәкләрне Татарстанның барлык районнарында да ачарга планлаштыралар. Я уверен, что для вас этот молодежный центр станет центром притяжения, и здесь вы сможете проводить свободное время от учебы. Молодежный центр достаточно функциональный. Поверьте мне, мы очень постарались, чтобы он был максимально интересным. Мы наконец-то сегодня получаем вот такое прекрасное здание, в котором наша молодежь сможет осуществить уже свои идеи, свои проекты, потому что она очень функциональная, молодежный центр очень функциональный, и когда вы посетите, сами увидите, как все здорово и красиво там выполнено. Яшьләр үзәгенә Тукай районы халкы йөри алачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шулга Россия оборона министрлыгы белән контракт төзү өчен Россиянең башка төбәкләреннән ир-атлар килүен дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда бер тапкыр бирелә торган түләү күләме 2 миллион сумга кадәр җитәргә мөмкин. Бу хәрби хезмәткә документлар республикада имзаланган очракта. Безнең төшерү төркеме кайбер сугышчылар белән аралашты һәм аларның ни өчен махсус хәрби операция зонасына барырга карар кылулары турында белде. Я военнослужащий, я в отпуск приехал. Дед кушаматлы хәрби үз ялында хәрби комиссариатка килергә булган, ул документларга кул куярга карар кылучылар белән аралашкан, аларга киңәшләр биргән, үзе хезмәте турында сөйләгән. Ул үзе Россия оборона министрлыгы белән 2024 елның гыйнвар ахырында килешү төзегән. Үз карарын ул патриот булуы, тагын бер туган абыйсы шулай ук алгы сызыкта булуы белән аңлатты. Дед кушаматлы хәрби хезмәткәр минометчы. Ну, я могу сказать, что я нахожусь в коллективе с многими с донецкими ребятами, которые уже с 2014 года воюют, с 2014 года, которые подписывают контракт уже 11-й. Это в моем расчете. В минометном есть такой парень, позывной «Колючий». Это мой командир минометного расчета. Аның үрнәгенә Константин да ияргә карар кылган. Ул 5 бала атасы, шуларның икесе бәлик булмаган балалар. Ират шулай хәрби хезмәткә контракт имзалаган. Аның сүзләренә караганда, Чаллыга килүенең берничә сәбәбе бар. Во-первых, это материальная помощь семье, родственникам. Ну, во-вторых, это как моя гражданская позиция. Я приехал с Москвы, встретили меня хорошо, вызвали ночью, я ночью приехал, вызвали такси, и
довезли до места временного размещения. Слушай, тебе в Казани вообще сюда тут? Там условия хорошие. Пожрать только на дорогу. В Челнах мне понравилось. Бүкін Шолы Харби комиссариатында Харби хизметке контракт қол қоярға тілеушілер саны рекордлы болды. В общей сложности у нас за выходные получилось 34 человека, сегодня еще 10 человек. Сейчас на медкомиссии проходит более 45 человек. Работа организована, прошли полностью сегодня медицинскую комиссию, сдали все анализы. Будем оформлять личные дела практически всю ночь. Готовим уже через 2 дня их отправить. Башта иротлар Казанга барачак, оннан аларны төрле хәрби частьләргә юлаячаклар, анда өйрәнүләр үтәләр. Шуннан соңына алар махсус хәрби операция зонасына юл тотачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татар ризыклар, ишемлекләр һәм мультиклары Яршолда махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм йөзеннән акцияләр уздыруны дәвам итәләр. Бүген аларның якыннарын кинотеатрга мультфильм премьерасына чакырдылар. 220 бала әниләре, әби-бабалары белән тамашага килде. Аларның кайберләре белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Кинотеатрга Толия кызы Даяны белән килгән гаилә башлыгы алгы сызыкта. Ул киткәндә Сабыйга нибары 2 яшь була, хәзер аңа 4 яшь. В отпуск приезжает герой, много ранений получил, есть награды. Ждем, надеемся, верим. Он у нас герой, он патриот, красивый, сильный. 3 ноября он уехал, только он был в отпуске. Созваниваемся обычно вечером, но в неделю по 2, по 3 звонка уж есть, слава богу. Командование у него хорошее, попал он в хорошую войсковую часть. Кинотеатрга бару хәрбиләрне гаиләләренә ярдәм итү акциясе оештыручылар сүзләренчә, алар балалар күңелле һәм кызыклы итеп ял итә алсын өчен эшләнелә. Конечно, гордимся. Ну, потому что он не стал уклоняться, как вот многие в свое время при этой мобилизации. Ну, стал защищать нас в первую очередь. По-другому он сказал, не мог поступить. Бывший муж просто пришел к нам в гости и сообщил, что он уходит по контракту, подписал контракт, уходит на СВО в мае 24 года. Я им горжусь, и он у меня сильный, мужественный. Соғышчыларның туганнары белдергәнчә, ир егетләре еш кына аларның эшләре белән кызыксына, кайча кызыклы тарихлар да сөйли яки аларны гаҗәпләндерерлек нәрсәләр турында сөйлиләр. Я хотела рассказать, что они там видели еще голубей, которые повторяют почти полную фразу. Когда приезжал в отпуск, рассказывал такие вот тоже истории, что там есть и животные, и птички на Украине. Все как у нас, только голуби там красивше. Как-то так. И больше. И больше. Хәлек булган сугышчыларның туганнары да үз геройлары турында сөйләде. Улым китте 26 октябрьдә 22 елның мобилизация буенча десантник булып служить иткән иде. Повестка биргәннәр, миңа әйтмәде, китәргә 3 көн калагын әйттеләр. Шолда хәрби хезмәткәрләр гаиләләре игътибарсыз һәм ярдәмсез калмый. Мәктәптә туклану, балалар бакчаларына йөрү бушлай, һәр бәйрәмгә азык-төлек җыймалары бирелә. Сугышчыларның туганнары кинотеатрларга, дельфинарийларга һәм театрларга йөри. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Лилия Абдуллинаның авторлы күлмәкләре брендына 2 ел бәйрәм уңаеннан Яршолыда хатын-кыз киемнәренең яңа кышкы язгы коллекциясе күрсәтелде. Салон хуҗасының үз фәлсәфәсе һәм хатын-кызларны үзгәртүгә үз карашы бар. Бу хакта киләсе материалда сөйләрбез. Күлмәкләр, итәк белән костюмнар, пальто яки курткалар Лилия Абдуллина салонында стильле һәм теләсә кайсы сезонга зәвыклы итеп киенергә була. Хатын-кыз озын күлмәкләр или ябык күлмәкләр кигәндә, алар айрыша матур, алар мөлаем, аларга ярдәм итәсе килә, аларны саклап, кадерләп, хөрмәтләп тотасы килә. Шуңа күрә минем күлмәкләр күбесе ябык, кул җиңләре, итәкләре озын, муеннары ябык. Лилия Абдуллина иҗат иткән бренд әйберләрнең бер нөсхәдә чыгарылуы белән дә аерылып тора. Кием сыйфатлы табигый тукымалардан, кижик, мамык, ефәк, җитен, вискоза, йон, кашемирдан эшләнгән. Заманча фурнитура, төрле төсләр гаммасы кулланыла.
Ак төстә күп кенә мөмкинлекләр ачыла. Ачык зәңгәр, күк төсендәге төсләр хатын-кызга үзенең уйлаганын, аңлатырга фикерен җиткерергә мөмкинлек бирә. Үзегезне һәм якыннарыгызны Гидростроители урамы 18А адресы буенча Татарстан бизнес отеле янында урнашкан Лилия Абдуллинаның авторлык күлмәкләре белән сөендерегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булагыз. Шулы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красный икра, царская рыба. Все от производителя. С 11 по 16 ноября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23.